Әгәр дә иң башта үз-үзен җиңмәсә, акылның җиңү ләззәтен белмәсә. 15 июньдә Зәйне төзек мотор итү өчен күп эш куйган, районыбыз икътисади социаль үсеш өчен зур өлеш керткән Ринат Фәрдиевка исән булса 65 яшь тулган булыр иде. Аның исемен йөрткән паркта истәлек билгесе янында искә алу чарасы узды. Анда Ринат Шәйх турында хатирәләр яңартылды, истәлегенә куелган монументка чәчәкләр куелды. Мәдәрис Әгъләмовның шигырының шундай иштәлекле и туры килүен тыңлап тордым. Кичә Актаныш районында бер чарада булырга туры килде. Анда инде республиканың бер ярты муниципаль берәмлекләрнең хакимият башлыклары да катнашкан иде. Кеше китә, эзе кала. Ринат Фәрдиев зәйләрне яратты, чөнки кеше кыйммәтен аңлый белде. Кешеләргә өйрәтте. Кеше тыңларга, кеше яратырга өйрәтте. Кешене сөяргә өйрәтте халыкны. Аның якты эзе әле бик күп еллар район тарихында сакланыр. Рәзимә Кашапова, Елена Казамарова, Зәй хәбәрләре.